Хәзерге вакытта 180 гектарлы тритикале басуын сугып бетереп маташабыз. Прямойга алабыз инде. 26 июльдә чыккан идек. Көзге бодай ны суктык. Прямойга тоже 80 гектарлы басуы, анысын бетереп, менә кичә уже 180 гектарлы басуга күчкән идек. Бүген шуны тәмамлап бетереп маташабыз. Көндәлек валовка кичә где-то 1300 центнер суктык. Уртача чыгыш 30 центнер тирәсе. Организованность буенча ашаулар диләр. Тәртип вакытында килә. Заправка, ягулык материаллар да тәртип. Безнең бу комбайнга 21 сезон быел. 21 ел. Менә бер кулда инде бу комбайннар.